Кулыңнан бер яхшылык келсә, бишне кыл дигән әйтемне күздә тотып, игелекле җаннар мохтаҗларга ярдәм кулы суза. Республикабызның социаль әһәмияткә ия булган «Приют человека» сыену йорты проекты көн сайын бер Казанда гына да мохтаҗларга 1000-нән артык кайнар аш бүлеп бирә. Хәйриячеләрнең башка матур эшләр белән тулырак танышыр өчен бүген игелек көне уңаеннан студиябызга кунакка Казанның Вахитов һәм Идел буе районнары имам мөхтәсибе Юсуф хәзрәт Дәүләтшины чакырдык. Юсуф хәзрәт, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, ассаламу алейкум. Игелек белән изгелек арасында аермалар бармы? Һәм менә дини яктан чыгып, нинди мәгънәгә ия бу төшенчәләр? Игелек, изгелек, минемчә инде алар бик якын сүзләр бер-берсенә. Без инде кайвакыт җөмләбез матуррак булсын дип шулай кулланабыз аларның төрлесен. Аллаһы Тәгалә һәр кешегә тормышында ниндидер мөмкинлек, хәтта мин әйтер идем, өстенлекләр бирә. Кемгәдер мал-мөлкәттә аның акчасы күбрәк, кемгәдер бәлки физик көчне күбрәк бирә, кемнеңдер акылы күбрәк, белеме күбрәк, тормыш тәҗрибәсе, кемнеңдер дәрәҗәле урыны башкаларныкыннан өстенрәк булырга мөмкин. Менә шушы Аллаһы Тәгалә биргән мөмкинлек, өстенлекләрне кешеләр кулланырга тиешләр, башкаларга ярдәм итүдә. Кемдер ярдәм итә акчасы белән, кемдер барып пәйгамбәребез әйтә, нәрсәди, атка утыра алмый интеккән олы кешене атына утыртсаң да садака булыр ди. Кемгәдер елмаеп сәлам бирсәң дә ул садака булыр ди. Менә шуңа күрә изгелек ул динебездә зур тема һәм аны ниндидер аерым билгеле бер кысаларга кертергә ярамый. Изгелек ул бик күп кайвакыт ничек әйтергә, кешегә матур итеп киңәш бирсәң дә ул зур изгелек булырга мөмкин. Ләкин менә монда изгелекнең нияте булырга тиеш бер Аллаһы Тәгалә миннән разый булсын дип. Ни өчен? Чөнки әгәр дә син изгелекне кылсаң, мине мактасыннар әле, мине зурласыннар әле, анда ниндидер дөньяви мәслихәт өчен ул инде изгелекнең кыйммәте бетә. Менә монда инде ул динебездә зур урын алып тора, ихлас дигән сүз. Ихласның төп мәгънәсе ул чисталык, паклык. Ягъни кирәкмәгән ниятләрдән, мәкерле уйлардан пакланган күңелең белән кешегә изгелек кылу турында сүз бара. Приют человека дип исемләнегән менә сезнең оешмагыз, мин аны үземчә инде сыену йорты дип шулай тәрҗемә иттем татар теленә. Татар теленә тәрҗемәсе кызганычка каршы юк икән аның, име? Шулай да менә 6 еллап эшләп киләсез һәм инде менә бу оешманың башында кемнәр торган, ниятегез нинди булган? Әйе, чынында 5-6 ел элек менә безнең инде без аны начальник дип йөрибез инде, Азат Галимҗанович Гайнетдинов, ул инде шулай җәмәгать эшлеклесе, депутат та, ул инде мине чакырып, хәзрәт, кешең күп ахыры, әйдә мәчеттә генә утырма әле дип, мине шулай 1-2 тапкыр чакырды да, аннары соң инде алар мөфти белән әйткәч бергә, әйдә әле менә безнең кешеләрне ашатасыбыз килә дип, алар инде мине шушы проектка чакырдылар, һәм без инде 3-4 егет җыелып, менә мин килгәндә инде ничәдер көнгә 40-50 кешене ашаталар иде. Без инде утырып сөйләштек тә, бөтен хәләл, хәзрәт булгач инде хәләлгә бара. Мин бөтен хәләл кафеларны йөреп чыктым Казанда. Күбесен йөреп чыктым. 90% мин барган, алар безгә бу эштә катнашабыз диделәр. Мин инде башлаганда, әйдә менә 1 көн ашатыйк әле, әйдә 2 көн ашатыйк әле дип барган идем. Аннары соң инде без шулай җәелдереп җибәрдек тә, беренче шушы үзебезнең ноктабызда 200 кеше ашата башладык. 200 кеше 6-7 көн ашатабыз атнасына. Аннары соң инде әбиләрдән сораша башладык. Сез каян киләсез? Кемдер Мәскәү районыннан, кемдер Яңа Савин районыннан килә. Аннан уйладык инде, нигә алар көне буе бер тәлинкә аш өчен безгә киләләр? Әйдә без барыйк әле дип. Вахитов районындагы урнашкан менә бу Бурхан Шаһиди. Әйе, Бурхан Шаһиди 26-да утыра, ләкин ул каяндыр шәһәрнең теге башыннан 30 минут килә, 30 минут кайта бер тәлинкә аш өчен. Шуннан соң инде, әйдә без сезгә киләбез дип, әкренләп шулай яңа нокталар ача башладык һәм безне инде вакытында күреп алды менә бу Нефис Косметиксның хуҗалары Ирек Борисович Богуславский, Аллаһның рәхмәте яусын аңа, бик иманлы кеше. Менә ул безне чакырып ярдәмчеләре белән, әйдәгез шәһәрдә бу нокталарны ачык әле дип, без 1 ел эчендә 6 нокта ачтык. 1 ел эчендә.
Менә алар безгә зур шундый адым ясарга ярдәм иттеләр. Һәм инде Алланың рәхмәте белән без 1 ел эчендә башлап менә 1000 кешегә әйләндек. Ягъни көн сайын 1000 кешене ул инде системалы рәвештә һәр көнне якшәмбедән башка безнең чөнки төп Бурхан Шаһиди урамында 7 көн эшләсә, безнең башка нокталарыбыз 6 көн эшли. Якшәмбе көнне инде без апаларны ялга җибәрәбез. Без көнгә 1000 ашата башладык. Аннары соң инде ул тарала башлады инде республика буйлап, безнең үзләре чыктылар, безгә алабугалар чыктылар, әгерҗеләр. Шулай итеп безнең инде мондагы 6 ноктага 10-га әйләнде, 15-кә әйләнде. Менә хәзер инде 20-гә якын республикада. Менә Алла бирсә инде безнең шушы көннәрдә кузгалып китте Высокая горада, Биектауда. Безнең инде әле ноктабыз юк, Яшел үзәндә эшләп килә. Икенче ноктаны ачабыз. Буаларда ачтык. Анда инде алабугалар хәзер инде икенче, өченчене ачмакчы булалар. Менә Чаллы турында хыялланабыз инде, бераз гына кузгалып китә алмыйбыз әле. Ләкин 20-гә якын ноктабыз эшләп килә. Бүген инде без 2000-гә якын кешене республикада ашатабыз. Бер карасаң, менә күңелле саннар әйтәсез. Икенче яктан бик күңелсез, Йосыф хәзрәт, менә никадәр кеше мохтаҗ икән бит. Менә бу мохтаҗлыкка дучар булган кешенең менә бу социаль йөзе нинди ул бүгенге көндә? Кемнәр алар менә сезгә килүчеләр? Беләсезме, менә татарда бик яхшы әйтем бар, ширин яшергән үлер ди. Ширне яшерергә ярамый. Менә без барабыз кайбер шәһәрләргә, әйтмим исемен, җитәкчелеккә мөрәҗәгать итәбез. Алар безгә әйтәләр, бездә сукбайлар юк, бездә мохтаҗлар юк дип әкият сатасылары килә инде. Ул бөтен җирдә дә бар. Нинди бай, Казан бай. Чөнки башка регионнарда без барабыз, анда мондый мөмкинлекләр юк. Казанда безнең күп мохтаҗыбыз булганны, инде башка шәһәрләрдә әлбәттә бар ул. Шуңа күрә без аларга аңлатырга телибез, кемне без ашатабыз, кем безгә килә. Чөнки күбесе уйлый, без хәзер менә хәтерлисез бит инде бер шәһәрдә Сабантуйда чәкчәк таратып карадылар. Күп кеше курка. Хәзер сез бушка таратсагыз, монда тәртип бозылачак, аны интернетка куячаклар, YouTube'ка дип, бездә бер кашан да алай булганы юк. Безгә килеп ашаучылар алар бик тәртипле. Һәм күп кеше уйлый, без исерекләр, сәрхүшләр ашатабыз дип. Бездә бер генә бер зур кагыйдә табу дип әйтәләрме әле? Кеше исерек булса, без аны ашатмыйбыз. Ләкин аны да без, әби, яулыклы әби, улым, ничек син уялмыйсың? Шушы яшеңә җитеп, син бит эшләргә тиеш, сәламәт булырга тиеш, ичеп йөрисең дигәч, ул башын аскаеп, каядыр айнып булса да килә, чөнки аның ашыйсы килә. Аннарысын без бит аңа әйдә эшкә урнаштырабыз дибез. Без бүгенге көндә безнең бит проектларның төрле юнәлешләре бар. Без мәсәлән 4 учредитель дип әйтсәк, һәрберебез үз юнәлеше белән шөгыльләнә. Һәм шунда безнең инде арабызда инсафыбыз бар. Ул бүген көнгә 500-гә якын кешене эшкә урнаштыра. Biz күбрәк тә урнаштырдык. Без бөтен заводларга хатлар яздык. Без бөтен ЖКХ коммуналь оешмаларга яздык. Хатлар сезгә кирәкме эшчеләр дип. Без аларны эшкә урнаштырабыз. Көнгә 500 кеше. Ә бит эшчеләр чыннан да кирәк. Шуңа күрә без аларны айнытып, безгә мәсәлән наркология ул әйтә, без бушлай сезгә кодировать итәбез. Алып килегез дип. Без бөтенебез белән килешүләр төзедек. Без үзебезнең Минздрав белән килешүләр төзедек. Алар бөтенесе әйтәләр, без сезгә ярдәм итәбез диләр. Алар безнең 2%. Калган 90%, 98% ул кемнәр? Беренче урында безнең пенсионерлар. Менә матур итеп киенгән чип-чиста пенсионер. Ләкин ул әйтә, минем 12,000 мәсәлән пенсиям ди. Бәлки минем саннар бераз гына искергәндер. Мин ди аңа ит алсам 12,000-гә бүген 20 кило ит тия. Шулай бит инде, аның әле нәрсә эшлисе бар, аның әле квартирага түлисе бар, аның даруын аласы бар. Шуңа күрә ул нәрсә ди? Мин ди көненә бер мәртәбә килеп, аның күбесе, беләсезме, бездә ашамый да. Без бит ашатмыйбыз, без тарату үзәкләре безнең. Без бөтенләй сукбай булса гына шунда урын бирәбез. Ул матур итеп үзенең савытына, контейнерына алып, кайтып өендә җылытып ашый шуны. Алар тәртипле кешеләр. 80-нән узган, 90 яшьлек әбиләр, бабайлар киләләр. Мәсәлән, ул бабай килә, матур итеп киенгән. Без инде аны сукбай түгел икәнен беләбез. Ул әйтә, минем дә акчам да бар ди.
Минем пенсиям да яхшы ди, минем балаларым да башка шәһәрдә тора, ләкин мин көн сайын ашарга пешерә алмыйм ди. Миңа авыр ул ди. Ә мин монда киләм, әле ул анда 3 әби белән ярты сәгать сөйләшә. Әле арында гәпләшәләр, шунда кадәр кочаклашалар, шунда нәрсәдер серләшәләр. Аңа кызык бит ул. Ул ничә минут килә. Аңа ул бит физкультура. Шуңа күрә ул үзе әйтә, мин мохтаҗ түгел, ләкин менә пешкән ризыкка мохтаҗ мин ди. Хәтта безнең шулай килеп чыкты, Алабугада яңа нокта ачкач, бер лаеклы нефтяник, заслуженный нефтяникның улы килә башлаган. Бу интервью биргән телевидениегә. Моның малаена күрсәткәннәр моны Татнефттә. Минем ди малаем шалтыратты, сүгә мине, әти мине позор иттәсең ди. Мин аңа әйтәм, улым ди, минем бөтен әйберем бар, ләкин син бит көн сайын ул шәһәрдән килеп Алабугага, син миңа ашарга пешерә алмыйсың кайнар ризык. Ә мин анда барам, бер тәлинкә кайнар ризыгымны алам. Көн сайын урысча әйтәм, инде свежий ризыкны ашыйм да, миңа шул җитә дип әйтәм. Менә шуңа күрә монда һәркемнең үз хаҗәте, үзенеке бар. Шуңа күрә Аллага шөкер, без бик күп рәхмәт ишетәбез. Без бер кайчанданың милләтенә, диненә без сорамыйбыз. Син Аллаһка ышанасыңмы, ышанмыйсыңмы, татармы син, русмы? Безнең андай бер юк. Без документта сорамыйбыз. Менә киләләр әниләр, мәсәлән, 3 бала белән, 4 бала белән, бер үзе калган, ялгыз әниләр бала үстерәләр. Менә аларга инде зуррак савыт белән киләләр алар, чөнки өйдә көтеп торалар. Менә шуңа күрә без алар белән дуслашып бетәбез. Бер изгелек башка изгелекләрне үзенә чакыра. Безнең теләгебез нинди? Кешеләр шушы әйбернең никадәр кирәклеген аңласалар иде. Без хәтта алардан акчаларында алыр өчен чакырмыйбыз ул футболист, хоккеистларны. Аллага шөкер, безнең бар хоккеистларыбыз, үзебезнең татар хоккеистлары, Акбарста уйнаган җегетләрбез, исемнәрне әйтеп тормыйм инде. Бөтенесе аны белә. Алар үзләре аерым нокта тоталар. Ай сайын 200-250 мең акчаларын биреп, алар үзләре көн сайын 100-150 кешене ашатып торучылар бар. Аллага шөкер. Шуңа күрә менә хәзрәт булгач бит инде төрле проектларда мәчетләр саларга, мәдрәсәләр саларга туры килә. Ләкин беләсезме, менә мин гаҗәпләндем шулай бергә. Менә моның кебек тиз китә торган әйбер, халыкка барып җитә торган әйбер спонсорларга минем күргән юк иде әле. Кеше шул кадәр менә моңа рәхәтләнеп өлешен кертә, ярдәмен бирә, менә шатланып, безнең инде шуңа күрә теләгебез киләчәктә Казанда бер 20ләп безнең нокта булырга тиеш инде. Алла бирсә, хәзер ул 7-8 булса, 20ләп Татарстан буйлап, менә без киләсе атнада Алла бирсә Сембер шәһәренә барабыз. Ульянга, Ижауда ачтык без. Башка регионнарда килеп, кызыгып, менә шулай ачалар. Әле Алла бирсә Самарлар ачабыз дип торалар. Менә шуңа күрә яхшы үрнәктә ул кешегә бик тиз барып җитә. Бик зур рәхмәт сезгә килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Менә бу изге, игелекле эшләрегез үзегезгә меңе белән әйләнеп кайтсын иде. Һәм беләсезме, менә бу мохтаҗлык ашау өчен генә килә торган кешеләр булмасын иде. Менә безнең Татарстаннан чыккан шундый матур бер үрнәк, Россия буйлап та таралып, шундый матур бер аралашу урыны булып кына калсын иде, теләктә каласым килә. Мин кешегә, беләсезме, ризык түгел, кешегә игътибар кирәк бүген. Менә шуңа күрә ул бит өйдә хатынга да, балага да игътибар бирмәсәң, хаватырыш үзгәрә. Менә шуңа күрә безнең төп максатыбыз без кешегә игътибар бирергә тиеш. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар телибез чын күңелдән. Алланың рәхмәте яусын.